Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә. Хәзер булачак темалар турында. Иqtisod һәм дуслык җипләрен ныгыталар. Алейкумассалам, хош geldiniz, добро дошли. Татарстан президентының Босния һәм Герцеговинаға эшлекле сәфәреннән нинди нәтиҗәләр көтәләр? Гөлназ Сайфетдинова. Bir шақырым юл узу 3 сумнан 8 сумга кадәр. Дәүләт сайты депутатлары төбәк юлларына түләү турында канун проектын карады. Берничектеген бизнес үшін инструмент булып, бесплатный инструмент булып тора алмый. Комитет утырышыннан Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Казанда Ривьера күңелачу үзәген сүтәчәкләр. Новые хозяева, новые планы. Яр буенда нинди үзгәрешләр булачак? Булар хакында Илдар Сафиуллин. Сәламәтлек өчен. Һәр көнне 100дән артык кеше килә. Татарстан сыргауханәләрендә коронавирустан вакциналаштыру ничек бара? Бу хакта тулырак Илгиз Шакуров. Язның иң матур мизгелләреннән берсе боз китүе. Бүген Идел һәм Казан су елгалары буенда халык шушы күренеш белән хозурланды. Елга бер тапкыр гына була торган кабатланмас матурлыкны күрми калучыларга боз китүне безнең экраннардан карарга тәкъдим итәбез. Башка темаларга Татарстан президенты бүген эшлекле сәфәр белән Босния һәм Герцеговинада иде. Көн дәвамында берничә очрашуда узды. Хезмәттәшлекнең мөһим юнәлешләрен барладылар. Инде бүген Татарстан ансат вертолетларын Босния һәм Герцеговинаның бер төбәгенә җибәрә. Балкан ярымутравының үзәгендә урнашкан дәүләткә Татарстанның тагын нинди тәкъдимнәре бар? Президентның сәфәрен Гөлназ Сайфетдинова күзәтте. Сараево шәһәренең халыкара аэропортында Рөстәм Миңнехановны Босния һәм Герцеговина президиумы генераль сәркатибы, президиум рәисе киңәшчесе һәм Россиянең әлеге илдәге гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле вәкиле каршы алды. Һәм яңгыр, табигать биредә иртәрәк уяна, агачлар чәчәк ата башлаган. Шулай да бүген бездә җылырак Босния һәм Герцеговинада 2 градус. Яңгырлы һава торышын уңышка гына юрыйсы сәфәр хезмәттәшлек җипләрен ныгытуны күздә тота. Бу хакта Рөстәм Миңнеханов тышкы сәүдә һәм икътисади мөнәсәбәтләр министры Сташа Кашарц белән очрашуда сөйләште. Сфер наших контактов огромное количество. Это и культурный обмен, это и спортивный обмен. Но в любом случае основа всех контактов – это экономика. 3 ансат вертолетын җибәрү буенча килешү бар, яңа ачкычлар буенча сөйләшү бара. Рөстәм Миңнеханов Татарстанда хөкүмәт-ара комиссия утырышын үткәрергә тәкъдим итте. Ул чакта Казан вертолет заводы белән генә түгел, гомумән республика икътисады белән якыннан танышып булачак. Министр бу тәкъдимне хуплый. Узган ел ике арада товар әйләнеше $9 миллион булган. Салам алейкум. Алейкумассалам, хош geldiniz, добро дошли. Сәфәр Рамазан айына туры килде. Рөстәм Миңнеханов мөфти Камил хәзрәт белән бергә Сараево шәһәренең иң танылган мәчетенә юл ала. 16 гасырда төзелгән Гази Хөсрәүбәк мәчете. Президент шәһәр һәм мәчет имамы белән очрашты. Учи Кур'ан-ы Кәрим. Босния һәм Герцеговинада 4 миллионга якын кеше яши, шуларның 45% ислам динендә. Рөстәм Миңнеханов җылы каршы алулар өчен рәхмәт белдерә, изге Рамазан ае башлану белән котлый. В следующем году будет 1100 лет, как наши предки добровольно приняли ислам. Мы вас пригласим на наш большой праздник. Рөстәм Миңнеханов Владимир Путинның ислам дөньясы белән мөнәсәбәтләрне ныгытуга зур игътибар бирүен искәртте. Россия ислам дөньясы эшче төркеменә Босния һәм Герцеговина вәкилен дә кертү тәкъдимен президент бу илнең президиум әгъзалары белән очрашкан вакытта җиткерде. Төрле өлкәләрдә дә хезмәттәшлек итәсебез килә. Мин баскетбол уйнарга яратам. Шуңа Казан турында сөйләгәндә мин баскетбол клубын күз алдына китерәм. Бүгенге очрашу яңа мөмкинлекләр ача алуга ышанам. Дуслыкны ныгыту өчен бар мөмкинлекне кулланачакбыз дип белдерә кабул итүче як. Бу сәфәрнең нәтиҗәле буласына ике як ташана. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы.
Авыр йөк машиналары өчен Татарстан төбәк юлларында йөрү әлегә бушлай калды. Дәүләт Советы Платон канунын республика дәрәҗәсендә кабул итүне кичектереп торырга булган. Бу хакта бүген парламентның торак төзелеше һәм инфраструктура үсеше комитетында әйттеләр. Шул ук вакытта Татарстандагы 13 000 чакрымлык төбәк юлларының яртысыннан артыгы авыр йөк машиналары йөрү аркасында җимерелә. Түләү кертелсә, аларны төзекләндерү өчен акча булачак диләр. Тик ни өчен депутатлар әлегә канун проектын кабул итмәде соң? Фәйрүзә Мәҗитова дәвам итә. У нас сегодня несколько вопросов. Первый – это отчет правительства. Парламентның барлык комитетлары утырышы да бу көннәрдә хөкүмәт хисабын караудан башлана. Киләсе сессиядә 2020 елгы эшчәнлек турында премьер-министр чыгышы көтелә. Бүген торак төзелеше, юлларга бәйле проблемаларга тукталдылар. Самая серьезная проблема на сегодняшний день это инфраструктура, это сети. Бүген иң мөһим мәсьәлә ул коммуналь челтәрләр, аларны төзү түгел, булганын тәртипкә китерергә кирәк. У нас по городу Казани есть провал. Соңгы 2 айда Казанда канализация чокырлары эштән чыкты. Анда казылган, монда казылган, халык әйтмешли бомбага тотылганмыни. Чынлапта бу проблема бар, турбалар тишелә, чөнки аларга инде 50 ел. Турбаларны яңартыр өчен федераль программа кирәк диючеләр булды. Әлегә ул юк. Шуңа яңа алымнар эзләргә туры килә. Рассчитывать только на бюджет тоже не очень возможно. Бюджетка гына өметләнеп булмый, тарифка салынган, халык түләгән акчаны гына тоту дөрес булмас иде. Банк акчасын җәлеп итеп эшләп булыр иде. Безнең бурыч бөтен яктан килгән норматив база булдыру. Комитет утырышында депутатлар төбәк юлларында авырлыгы 12 тоннадан арткан йөк машиналары өчен түләү системасы кертү турында сөйләште. Узган елның декабрендә бу мәсьәлә буенча эшче төркем оешкан иде. Аңа депутатлар, төрле министрлык вәкилләре, галимнәр керде. Белгечләр юллардагы хәлне өйрәнгән. Бүген республика юлларының яртысыннан артыгы җимерек. Аларга төшкән авырлыкның нормадан артык булуы моңа сәбәп диләр. Авыр йөк машиналарының төбәк юлларына салган зыянын белгечләр исәпләп чыгарган. Аны каплау өчен һәр үткән чакрымга 3 сумнан алып 8 сум 63 тиенгә кадәр түләү кертү отышлы булыр иде диләр. Бүген Татарстанда мондый категориягә кергән 46 000 машина теркәлгән. Федераль юлларда алар түләп йөри. Ә менә төбәк юлларында әлегә бушлай. Депутатлар түләү кертүне кичектереп торырга булды. Пандемиядан соң бизнес өлкәсенә булай да кыен. Юл чыгымнары сатып алучылар кесәсенә дә сугырга мөмкин дип аңлаталар. Эшләребез уңайлангач, бизнесыбыз күтәрелгәч, бу мәсьәләгә яңадан кире кайтмыйчы булмый. Ни өчен дигәндә, бизнеста кулланыла торган транспорт техника мәсьәләләре, аларның узак эксплуатацияләү мәсьәләсе юлларның уңайлыгына бәйле дип уйлыйм. Төбәк юлларын авыр йөк машиналары өчен түләүле итү канунына депутатлар киләсе елларда әйләнеп кайтырга җыена. Фәйрүзә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Яшел үзәндә газ шортлаудан зыян күрүчеләргә матди ярдәм булачак. Бүген бу хакта карарга премьер-министр Алексей Песошин кул куйды. Үлүчеләрнең гаиләләренә 1 миллион сум акча түләнер дип көтелә. Сәламәтлегенә зур зыян килүчеләргә 300 000 сум, уртача зыян булса 200 000 сум, җиңелчә зыян килүчеләргә 100 000 сум каралган. Матди ярдәм милекләрен югалтучыларга да түләнәчәк. Һәр зыян күрүче 10 000 сум акча алырга тиеш. Моның өчен шортлаудан соңгы ярты ел эчендә социаль яклау бүлегенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Казансу яр буендагы Ривьера күңеләшү үзәген сүтәчәкләр, аның орнында яңа комплекс төзиләр. Моның өчен бүген халыкара конкурс игълан иттеләр. Июнь аена кадәр Казансу яр буенда яңарту буенча проектлар да карала. Тәкъдим ителгән эшләр Татарстанның милләтләр дуслыгында чагылдырырга тиеш. Чтобы на память оставить. Раил Галиев аныгын Ривьера күңеләшү үзәге каршына бастырып фотога төшә. Тиздән бу тарихи сурәт булачак. Казанда шундый бина бар иде дип хатирәләр яңартырга гына калыр. Бу бина сүтелергә тиеш. Новые хозяева. Монда яңа хуҗа, яңа планнар бардыр, бер нәрсә дә әйтеп булмый. Планнар чыннан да зурдан. Ривьера күңеләшү комплексын үзгәртү һәм аның тирәсендәге мәйданны төзекләндерү буенча яңа проектлар кабул итәләр. Бу хакта корылманың яңа хуҗасы хәбәр итте. Ул Санкт-Петербургтан килгән. Несколько вариантов по развитию. Берничә төрле үсеш планын тәкъдим иттек. Без бу урынның бик әһәмиятле булуын яхшы аңлыйбыз. Шуңа күрә халыкара архитектура конкурсы үткәрергә карар кылдык. Биредә күп функциялы комплекс төзеләчәк. Анда концерт залы, кунакханә, офислар, кибетләр була. Бу урында торак йортлар төзү планлаштырылмаган. Узнаваемый, неповторимый. Ул кабатланмас үзенчәлекле урын булырга тиеш. Кайсы яктан карасаң да матур булып күренергә, анда ял итүче халык өчен уңайлы булырга тиеш. Казанның күп милләтле, бай мәдәниятле булуында тасвирларга кирәк. Төзелеш өчен мәйдан 9 гектарга якын. Казансу ярындагы парк проекты белән француз архитекторы Мишель Пена үзе шөгыльләнә. Ул шулай ук яңа бина комплекс конкурсында да жюри әгъзасы. Тәкъдим ителгән һәр хезмәт җентекләп тикшереләчәк. Бик күпләрнең яраткан ял итү урыны Ривьера аквапарк белән янәшәдәге менә шундый бик кунакханә сүтелмәячәк. Алар үз урынында кала. Бар тик алар янындагы менә шушы
Күңел ашу үзәген генә сүтү турында сүз бара. Аның ордында нәрсә булыр әлегә билгесез. Яңа корылманы июнь айында тәкъдим итәргә тиешләр. Конкурста катнашу өчен Россия һәм чит илләрдәге абруйлы архитекторлардан шәһәр төзелеше белгечләреннән кызыклы проектлар көтеп калалар. Халык та монда матур ял итү урыны булыр дип өметләнә. Ниндидер яңа төрле күңел ачу урыны булыр дип уйлыйм. Ул мавыктыргыч та, уңайлы да булсын иде. Биредә тагында яхшырак булса, бу эшкә уңай карыйм. Төзелеш проектларын 24 июньгә кадәр кабул итәләр. Конкурсның җиңүчесе 30 июньдә игълан ителергә тиеш. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Куйбышев су саклагычындагы су һаманда күтәрелә. Узган тәүлектә аның биеклеге 74 сантиметрга арткан дип хәбәр итәләр гидрометеорология идарәсендә. Түбән Кама су саклагычында ул киресенчә китә башлаган, биеклеге 14 сантиметрга кими. Шушма, Казансу, Мише, Нократ һәм Туйма елгаларындагы су әле алдагы көннәрдә дә күтәреләчәк диләр. Менә республиканың кичкенә елгалары язгы ташудан соң кире үз хәленә кайтып бара. Бүген иртән Биектау районының Тимофеевка авылын су баскан. Бу карлар эреп, Сула елгасы суының кинәт күтәрелү белән бәйле. Аның аша салынган күпер һәм ике хуҗалык су астында кала. Авыл халкы әлегә җәяүләр күпереннән йөреп тора. Тимофеевка авылына коткаручылар килгән, кизү торучылар билгеләнгән, кешеләр азык-төлек һәм су белән тәэмин ителә. Авылдагы кибет һәм фельдшер акушерлык пунктында бөтен әйбер дә бар. Елга ярларыннан чыкканда йөзләп йорт су астында калган имеш. Бүген коткаручылар шундый легенда буенча өйрәнүләр үткәрде. Хәзер бөтен ил буенча шундый әзерлек бара. Казандагы операциядә 210 кеше һәм 46 берәмлек техника катнашты. Сценарий буенча йортлары су астында калган җирле халыкка ярдәм тиздән киләчәк дип хәбәр итәләр. Оператив штаб җыела, коткару операциясе өчен аэромобиль төркем җәлеп ителә. 36 кешене эвакуациялиләр, вакытлыча яшәп торыр өчен башка торакка урнаштыралар. В соответствии с руководящими документами. Бүген су баскан торак пункттан халыкны эвакуацияләү һәм бузда калган балыкчыны коткару операциясын башкарып карадык. Барлык бурыч һәм максатлар тулысынча үтәлде. Татарстанга 3200 ампула Эпивак корона вакцинасы кайтартылды. Аны Казан, Яршаллы, Әлмәт һәм Түбән Кама медицина учреждениеләренә бүлеп биргәннәр. Яңа вакцинаны Казанның 10-нчы сырхауханәсендә дә кадый башладылар. Узган елның декабреннән биредә 5000-нан артык кеше Спутник V ясаткан. Вакциналаштыруга килүчеләр белән Илгиз Шакуров аралашып кайтты. Любое плечо приготовьте. Вакцина ясату үзем өчен кирәк ди Леонид Коротков. Ул 83 яшьтә, коронавирус белән авырмаган. Наверное, это важно. Минемчә, үзебезне сакларга кирәк. Өстәвенә прививка ясатучылар саны буенча безнең ил беренче урында түгел әле. Казанның 10-нчы сырхауханәсендә коронавируска каршы прививканы узган елның декабреннән бирле ясыйлар. Бүгенгә 5000-нан артык кешене кабул иткәннәр. Бу атнада сырхауханәгә Эпивак корона вакцинасы да кайткан. Хәзер прививка ясатучылар я аны, яки Спутник V вакцинасын сайлап кадата ала. Табиблар сүзләренә караганда, икесе дә җитәрлек күләмдә. Һәр көнне 100-дән артык кеше килә, 18-дән 90-га кадәр күпчелеге пенсионер инде. Госуслугадан, регистратурадан язылырга мөмкин һәм 122 телефон. Вакцина кадатырга килүчеләрнең күбесе алдан языла ди табиблар, әмма хәзер сырхауханәгә язылып тормыйча да килергә мөмкин. Укол кадатырга карар кылгансыз икән, шул ук көнне аны ясатасыз да. Иң мөһиме сәламәтлек белән барсы да тәртиптә булсын. Давление измерим. Сырхауханәгә килү белән терапевт кан басымын, тән температурасын тикшерә. Барсы да тәртиптә булса гына прививка бүлмәсенә керәсең. Виктор Стрелков бүген вакцинаның беренче дозасын кадатты. Икенчесен ясату өчен 3 атна үткәч, 4 майда киләчәк. Больно страшались с этим вирусом. Бу вирус барыбызны да куркытып бетерде инде. Аның белән авырмас һәм якыннарыңа йоктырмас өчен прививка ясатырга булдым. Татарстанлылар прививканы яшәү урыны буенча сырхауханәләрдә, шулай ук Казан, Чаллы, Түбән Кама һәм Әлмәттәге зур сәүдә үзәкләрендә ясата ала. Республика буенча барлыгы 153 пункт эшли. Сәламәтлек саклау министрлыгының баш эпидемиологы вакцинаның 2 дозасында бер үк пунктта ясатырга киңәш итә. Илгиз Шакуров, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Узган ел илдә үлүчеләр саны рекордлы күрсәткечкә җиткән. Россия халкының гомер озынлыгына пандемия ничек тәэсир итә? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Бүген Татарстан Дәүләт Советында Коми Республикасы парламентарийлары тәкъдимен хупладылар. Ул сугба этләргә кагылышлы закон проектына төзәтмәләр кертү турында. Үзгәрешләр нигездә яңа приютлар төзү өчен федераль бюджеттан акча бүлеп бирүгә кагыла. Соңгы вакытта илдә урам этләренең кешеләргә һөҗүм итү очраклары ешайды. Федерал үзәк законнарны кабул итте дәүләт номысында. Ул кабул ителгән законнарга бер генә тиен акчада. Менә Мәскәүдән, үзәктән
регионнарга, субъектларга җибәрелмәде. Менә безнең коллегаларыбыз әйтәләр, менә бу өлкәдә безгә ярдәм итүегезне сорыйбыз дип дәүләт думасына мөрәҗәгать итәләр. Без моны белән килешәбез һәм моны хуплыйбыз. Татарстандагы 32 башкарма хакимият органының 19-гына халыкның тормыш сыйфатын бәяләү индикаторлары буенча дәүләт биремен 100%-ка үтәгән. Бу хакта бүген министрлар кабинетында узган утырышта әйттеләр. Ул премьер-министр Алексей Песошин җитәкчелегендә үтә. Төп доклад белән вице-премьер Шамил Гафаров чыгыш ясады. Дәүләт хезмәтләрен электрон форматка күчерү һәм мәгълүмати куркынычсызлыкны тәэмин итүне камилләштерү кирәклеге дә ассызыкланды. Дәүләт һәм муниципаль хакимият органнарының эш нәтиҗәләрен, документлар эшләнеше, аппаратлар структурасы, информацион системаларда эшләү, салымнар бурычларын киметү һәм башка проблемаларны күтәрәбез. Нәтиҗәдә булар барысы да безгә бер төрле подходлар белән эш итүгә һәм төп мәсьәләләрне тагын да яхшырак контрольдә тотарга зур ярдәм күрсәтә. Татарстанның авыл хуҗалыгы сәнәгате үсеше турында бүген Алексей Песошин Россельхозбанкның идарә рәисе урынбасары Денис Константинов белән фикер алышты. Очрашу хөкүмәт йортында уза, аерым алганда авыл хуҗалыгы проектларын финанслау һәм җитештерүчеләргә ярдәм күрсәтү мәсьәләләренә тукталдылар. Красный Восток агрохолдинги кырларында эш гөрли 53 меңнән артык гектар җирдә уҗымнарны һәм күп еллык үләннәрне тукландыруга кирештеләр. Уңышның 25% ашламаны ничек кертүгә бәйле ди агрохолдинг белгечләре. Бу эш өчен хәтта очкычлар да җәлеп иткәннәр. Красный Восток агрохолдинги Татарстанда беренчеләрдән булып уҗымнарны һәм күп еллык үләннәрне тукландыруга киреште. Кырларда эш тулы куәткә бара. Кырлар әзер, техника әзер. Без эшлибез. Ашлама кертүгә агрохолдингның барлык техникасы җәлеп ителгән. 53 меңнән артык гектар җирдә будай үсәчәк. Уҗымнарны тукландыру өчен 50-дән артык техника һәм чит төбәкләрдән чакыртылган 8 самолет ярдәмендә башкаралар. Сейчас растения максимально ослаблены, и тот объем удобрений, которые нами вносятся. Узын кыштан соң үсемлекләр хәлсез, хәзер без көткән ашлама аларга үсәргә мөмкинлек бирә. Уңышның 25% тукландырудан тора. 25% урожайности зависит именно от своевременного проведенного этого мероприятия, которое нужно сделать, как только сошел снег. Эшне бер атна эчендә төгәлләргә җыеналар. Тукландыруның киләсе этабын май аенда уздырачаклар. Урманда шүп-чар ташлап калдыручылар хәзер фотокопкынга эләгәчәк. Закон бузучыларына шундый махсус җайланма белән ачыклый башладылар. Хәзер Татарстанда чисталык айлыгы бара. Урманнарны да шүп-чардан арындыралар. Кеше күп йөри торган урыннарга элмә токталар урнаштырыла. Сыер чыкыялар куялар. Урманда өмән ничек оештырылганын Илдар Софиуллин күреп кайтты. Беренче чиратта кураган агачларны кисәләр, аларның кешеләр һәм машиналар өстенә төшү куркынычы бар. Урман иченнән зур юл үтә, киселгән агачларны кисеп тураклап шушында өеп тә куялар. Алар шереп ашламага әйләнәчәк. Нурсел Гибадуллин Матюшин урман хуҗалыгы җитәкчесе 20 елга якын табигать сагында. Тирә-юньдәге тәртип үзебездән башлана ди тәҗрибәле белгеч. Казан яңа урманчылыгы булгач, чикләр бик күп. Шуларны җыябыз. Табличкалар, урманны яклау, саклау тематикасына табличкалар эләбез. Шуңа күрә инде теге менә билги лес от пожара дигән инде. Өмә 2 ай дәвам итә. Узган ел 7000 кубометр шүп чыгарылган, 1300 күрсәтмә төзелгән, 170 кеше җаваплылыкка тартылган. Барлыгы 500 мең сумнан артык штраф салынган. Шүп-чар ташлап калдыручыларны заманча техника ярдәмендә аулыйлар. Это вот фотоловушка. Бу фотокапкан дип атала. Без аны узган елның күзеннән берлек кулланабыз. Кеше күп йөри торган, шүп ташланып торган участокларда агачларга алып куела. Һәр хәрәкәтне тавышны яздыртып бара. Мәгълүмат безнең телефоннарга килеп ирешә. Бу җайланма ярдәмендә 8 кагыйдә без очрага ачыкланды инде. Урманда эш һәр кемгә җитәрлек. Җыештырудан тыш бүген менә шундый сыерчы яларда элделәр. Аларны укучылар мәктәптә хезмәт дәресләрендә ясаган. Ягъни бала чактан табигатьне яратырга да өйрәнәләр, куллары хезмәттә күреп үсә дигән сүз. Татарстан экологларда тәртип сагында алар әйләнә-тирәне җирдән генә түгел, күктән дә күзәтә. Пестричинский, Лаишский район. Бүген Питрәч, Лаеш, Югарыслан районнарын карадык. Беренче чиратта законсыз шүп тегү очраклары ачыклана. Андый кешеләрне җәзага тартабыз, шүпне чистартабыз. Законсыз шүп иемнәрне шәхси йортлар һәм сәнәгать оешмалары янында еш юлыгалар. Экологлар вертолет белән бөтен республика районнарын карап йөриячәк.
Лаеш районынан Ильдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Быел Донлыклы Ишбобой мәдрәсәсе оешуның 240 еллыгын билгеләп үтәләр. Ул Идел буе һәм Урал төбәге халыклары мәгърифәтендә зур урын биләгән. Мәдрәсәдә гарәп, фарсы, төрек, рус, француз телләрендә өйрәткәннәр тарих, геометрия, физика, астрономия, география, ботаника фәннәре дә укытыла. Күбесе татар телендә. Патша хөкүмәте матди ярдәм күрсәтсен өчен рус телен атнага 12 сәгать кертергә мәҗбүр булганнар. 1908 елда мәдрәсә каршында хатын-кызлар сыйныфлары ачыла. Анда татарның танылган мәгърифәтчесе Мөхлисә Буби укыта. Бүген бубыйлар эшен дәвам итүчеләр Казан кооперация институтында конференциягә җыелды. Бирдәге татар мәдәнияте үзәгендә Мөхлисә Буби исемендәге татар хатын-кызлар клубы эшләп килә. Аның турында фильм төшереп, аны шушы проектыбызны гамәлгә ашырырга уйлыйбыз бу елда. Исән-сау булып, аны инде сценарий язу эшләрен хәзер алып барабыз. Музей кебек ясарга менә авылны һәм анда торгызырга мәдрәсәләрне, һәм дә бәлким ала бирсә инде безнең үзебезнең максатыбыз да, төп максат кызлар гимназиясе ачу анда. Яшь белгеч олимпиадалар үткәрәбез. Менә бу олимпиадаларда элекке бубыйлар укыткан вакыттагы фәннәрдән аларны кириллицага әйләндереп, контроль эшләрне кириллицага әйләндереп, шушы эшләрне биреп, аларны эшен тануга бара инде. Иярченле тәринкәгә чыгып, тагын да зуррак татар аудиториясын җәлеп итү, эстрада тормышын һәм татар мәдәниятен яктыртучы Майдан телеканалы бу елга шундый план белән яши. Бүген аларны Россиянең 63 төбәгендә 418 торак пункт һәм 362 шәһәрдә кабель телевидениесе аша карыйлар. Мәйдан каналында лайыклы хит тапшыруын яздыру мизгелләре бу. Кунакта яшь җырчы Арслана. Күп кенә кешеләр без сезне Майданда күрдек, концертыгыз, тапшыруыгыз бик ошады дип һәр вакыт әйтәләр. Тамашаларыбыз арта, концертларыбыз булып тора. Хәтта танылмаган йолдызларны да күтәрәсез, аларга ярдәм көчләрен бирәсез дип мактап язалар безнең Instagram итләрендә. Дистәләгән сәхифә 4 яңа тапшыру, концерт һәм тамашалар, канал артистлар тормышын без белмәгән яктан ача. Шундый кызык тарих һәм инде шундый нәтиҗә чыга, һәр кешенең дә язмышы ул аерым бер китап икән. Тәүлегенә 24 атнасына 168 сәгать экранда татар мәдәнияте. Бездә яңа исемнәр белән бергә иң танылган йолдызлар да, ретро җырлар белән янәшә 21 гасыр хитлар да бар. Әлеге контентны профессионаллардан торган бик көчле креатив команда башкара. Күчмә телевизион станция, 4 камера, ут һәм яхшы кәеф. Мәйдан тапшырулары шулай яздырыла. Бүген кабель телевидениесе буенча Россиянең 63 төбәгендә 418 торак пунктта 362 шәһәрдә карыйлар. Милләттәшләребез каналны беренче чиратта туган телдә сөйләмиштер өчен кабыза. Клиплар, җырлар, карарга яратам. Үзем татарча җырлыйм. Мәйданның кабель челтәрләрендә генә 3 миллион 300 мең абоненты бар. Һәр гаиләдә уртача 3 кеше булуын, интернет мөмкинлекләрен дә исәпкә алсаң, аудитория 10 миллионнан артып китә. Мәйдан каналы татар телен үстерүгә зур өлеш кертә дип саныйм, чөнки безнең подписчикларыбыз да татарлар, төрле төбәктә яшәүче татарлар, алар үзара бары тик татар телендә генә аралаша. Бүген Мәйдан Таттелеком пакетындагы каналлар арасында беренче 10-лыкка керә. Максат Спутникка иярчен тәлинкәгә чыгу. Безнең төп максатыбыз һәм хыялыбыз бөтен дөньяга сибелеп яшәгән татар халкына танылу, триколорга кушылып, татар тамашачысын сыйфатлы музыка белән сөендерү. Димәк, татар аудиториясын арттыру мөмкинлеге бу. Бүген туган телдәге контентка ихтыяҗ аеруча зур. Айгөл Бәдретдинова, Илгиз Шакуров, Алмазия Динов, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Уңышлар сезгә. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз, Данил Мастерга кичектереп түләү шарлары белән заказ бирегез. Бары тик апрель ахырына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең 3 проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер телефон саны 267 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда көн кояшлы булачак. Кояшлы антициклон республикабызда яшәүчеләрне 15 апрель көнендә аяз һава белән сөендерә. Явым-төшем ихтималы аз, температура үзгәрми диярлек. Төньяк көнчыгышта шулай ук 23 градус җылы.
Татарстанның төньягы әгерже Менделеевста һава шартлары үзгәрми, шулай ук җылы һәм кояшлы. Киләсе атнада атмосфера фронты тәэсирендә һава шартлары үзгәрә дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта иртәдән кичкә кадәр көн аяз булачак, көньяктан талган җил. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көндез бераз болытлы булуы мөмкин, явым-төшемнәр көтелми. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта кояшлы көн көтелә, температура 20 градуска кадәр. Яз дибез, ел фасыллары алар килә дә китә, аны якты хатирәләр белән баетып. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль челтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм булар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 39 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Боль в коленях становится пыткой. Поставили мне протез, а он не прижился. Встать на ноги я не смогла. В Доктор Ост пообещали помочь спасти уцелевший сустав без операции. С помощью инъекций нового поколения мы научились восстанавливать утраченные хрящевые ткани и возвращать подвижность сустава. От протезирования я отказалась. Очень надеюсь вылечить оба колена и больше не вспоминать про боль никогда. Весна на Аптечной улице. В бережных аптеках от склада и Экона. Снижение цен. Тауфон 99 рублей. Цитрин 129 рублей. Мироместин 339 рублей. Покупай выгодно. В бережных аптеках от склада и Экона. Республикабызда яшәүчеләрнең артык акча чыгармай гына сәламәтлеген кайгырту мөмкинлеге бар. 1 апрельдән 30-на кадәр Экона, Бережная аптека, аптека от склады дороханәләрендә бәяләрне төшерү акциясе уза. Башкалабыз Казанда явым-төшемнәр көтелми, 22 градуска кадәр җылы, көньяктан талган җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 63%. Җирнең магнит кырытыныш, бүгенгә менә шулар, сау булыгыз.